Тәмле көрәш кызыксыз, мәхәббәтсез, өметсез, рәвешләрсез, күңелсез. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген юмор осталарының осталары. Булачаклар алар Татарстанның халык артисты исемен алгач, әлегә чынлап та танылып килүче, ләкин юмор өлкәсендә инде шактый белем туплаган, әле киләчәктә шактый туплаячак Рәвешләр юмор театры. Әбри Хабриев, минем коллега, минем дустым. Сәлам Әбри, сәлам. Кем килгән анда бүген көрәшергә? Сиңа каршы. Кем бу? Шу бул? Шулуха. Сиңелде. Шулуха. Инде Рәвешләр юмор театрында белмим, алып баручы конференция. Ол біздің театрыбыздың ең ұста, ең талантлы актеры, менә деген импровизаторы Айдар Галиәскәров. По кличке Галик. Сәлам Айдар. Сәлам. Әлбәттә, Айдарны да үзем беләм күптән инде. Ну, җегетләр, миңа нәрсә ошый, сез булай хәзер үпкәләмәскә өйрәнгәнсез икән инде. Әлегә читертегә исә, кабарадырыгыз хәзер инде. Йоннарыгыз. Нәрсәгә кабарай? Кем кабарайды? Нәрсә сөйлисең? Ярар, җегетләр. Бүген нәрсәгә кабарабыз? Бүген башка ризыклар кабарыр дигән фикер белән килдек. Кабартабыз бүген. Дуслар, Бүләкләр. күңелле бүләкләр көтеп каламын сездән. Дип әйттем мин Айдар белән Әбригә. Һәм нәрсә белән шаккатырасыз бит? Башта Айдар башласын. Айдар. Бар бит әле шундый халыкта мәкаль, гадигән мәкаль. Һәрбер бүләк инде булырга тиеш үзеңнең кулларың белән ясалган. Шуңа күрә сине дә инде бер бала чакларга әйләндереп кайтыр өчен хәтерлисеңдер бу безнең бәләкәй генә приборлар белән шундый бәләкәй генә сиңа таба майлагычлар дип аталачак инде. Шулай бит, татарчасы Кичкенә вакытлар искә төште. таба майлагычлар. Алла бирсә, шушы таба майлагычлар белән дә үтереп табаларны майлап, рәхәтләндереп дә бергә күп еллар тәмле көрәштә чыгыш ясыйсыз. Айдарның сүзләренә караганда, иң яхшы бүләк үз кулларың белән эшләнгән бүләк дигән син һәм минем бакчага ташатмакчы буласың, инде. Мен синең бүләгеңне белмим ишәне. Сендер вот дигәнне бер күрәбем да футболка. Бик таматыр футболка, бит. Мин дә шулай үз кулларым белән ясадым. Махсус әле мондый футболка бер кешедә дә юк. Булат плюс Рәвешләр тигез була бәлешләр дигән футболка. Моны киеп йөрсәң. Моны кем уйлап чыгарды? Менә Айдарның сүзләренә тот бер ягыннан, менә бу дизайнын үз кулларым белән ясадым. Баларны Фотошопта, әйбәт. Үзем чыгарттырдым. Майлап җибәрсен, киеп йөрсәң, менә бездән истәлекле матур бүләк. Караган сайын, көзгә караган сайын, белим, эшләгәндә кисәң дә була, ял иткәндә. Алла бирсә, бәлешләр. Бар. Тәмле көрәше яңа сезонында шушы футболканы күрергә яссын сине. Әйе. Амин. Бу ямсыз халатларыңны сал. Алып кышларыңны сал. Сүндереп торыгыз, әйдәгез. Бераздан мин киенү өлешем башлам. Яра, башлыйм, Алла бирсә башлыйм. Бүләкләрегезгә бик зур рәхмәт. Тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Я, җегетләр, тапшырыбызның шарты үзгәрмәде инде, бер син беләсең. Белән булган бар. Айдарга аңлатыйк әле менә. Хәзер якындагы бер 45 тәүлек эчендә менә бу ризыклардан берәр төрле нәрсәләр әзерләргә кирәк. Кайнар аш һәм берәр төрле салат. Яисә беренче аш, яисә икенче аш карыйсың. Нәрсәгә оста. Һәм берәр төрле салат туры батасың. Күреп торасыз, әле пешмәгән күркә ите, зур кисәк һәм ысланган капшоли дибез инде тавык ите. Бар. Исланган дип аталабызмы? Исланган. Нәрсә сез? Әйдә. Кем әйтә? Әйдә Айдарга форы бирегин. Әйдә, Син төшерә белгәнне беләме? Айдарда пешерә белә. Тырышып карыйбыз инде иң беренче ничек әйтик, катлы салат ясап карарга. Катлы. Бу инде безнең була русча әйтеп әйткәндә слоёный салат, татарчада катлы, этажлысак та була. Татарлар аңлый, әлбәттә инде. Катлы салат. Ничә катлы була? 9 катлы, 10 катлы. 1, 2, 3, 4, где-то бер 4 катлы салат эшләп карыйбыз. Катлы салат. Үзе 4 катлы йортта тора ул, шуңа шундый алган. Әлбәттә инде күркә итеннән фольгага төреп тәмле шундый запеченный күркә пешереп караган. Ярар, Ходай. Я бер син нәрсә әзерлисең? Мин хөрмән алганда бүген импровизация белән шөгыльләнәчәкмен. Импровизация ярата, мин иң яратканы бер импровизация. Әбрейдә коньога импровизация. Импровизация. Бүген нәрсә бар, бөтенесеннән дә теге укмаш-тукмаш китереп берәр салат әзерлибез, ләкин Укмаш салаты. Укмаш-тукмаш салаты. Укмаш кына инде, Яки Рәвешләр салаты дип атарбыз. Күркә итеннән ясыйм, Алла бирсә, аның берәр гарнир белән бирә торган ризык та булырга мөмкин, яки биреп тә булачак, үзең генә дә ашап булачак. Күркәне шушындый кызыл борыш белән бергә кыздырачакбыз, пешерәчәкбез, Алла бирсә. Туши төнәтеп ясаячакбыз. Төнәтәбез. Әйбәтләп бергәләшеп. Салатка инде ысланган тавык итен кыздырырбыз, Алла бирсә. Менә шулай гөмбә, күркә,
бурыч, Тәмле ризыклар ашысы бар икән. помидор һәм башкасы һәм Егетләр, башкасы. уңышлар сезгә, уңышлар һәм инде Амин. эшкә Башларга була. Башласагыз була, бисмиллаһ әйтеп. Бу теге бурыч яме? Әйе, беләм, шул бурыч. Теге бурыч икән. Теге бурыч икән, Хаты бурыч беләм. икән. Беләм яны, шуңа күрә. Син күркә Махсус шундый бурыч алдым Айрасында мин. ничесен? Сен кыйнысыңмы бераз? Кыйнарга кирәк Тапалыйсыңмы булачак. татарчасы? Тапаланган. Тапаланган булырга тиеш. Тапалыйсың. Тапалап аның тәмле сокларын чыгарып, шунда инде Алла берсә без аңа бергәләшеп Шәкәйме? безгә берәү дә җитә. Күбрәк пешер, сені калдырманы ишетә без аны. Безгә берәү дә җитә. Күбрәк әзерләр. Менә монда әбиләйтте бик күп кыздырасы була дип, әлбәттә кыздырырга һәм дә пешерергә ярдәмгә киләчәк. Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге табалар. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясы буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлыгы өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Яисә үзенең фирменный кибетләрендә барып ала аласыз. Бар ул әлбәттә Кукмарада һәм Казанда Павлюшна урамы 114 корпус 1 адресы буенча урнашкан. Далларны бик Һәм тавык итеннән ризыклар әзерләргә кирәк булса, Кукмара продукциясе чыгарган Кукмара маркасы астындагы табалар белән рәхәтләнеп куллана аласыз. Тавыкка берне генә сугасың, тавык инде хәзер. Молодец. Бүтән яктан да килгән табалар. Рәхмәт генераль спонсорыбызга. Я җегетләр, сәлам башладыгыз. Мин Бу башларын күркәйт. әлегә ачы, бик тә теге урысча әйтмешләй, острый, үткен, Татарчага кисә торган, тураклый торган бурычны, кызыл бурычны, чили бурычын турыйм. Бер ашарлык булса инде яма. Ашарлык булачак. Үзең ашарлык кына әйтмә, мин беләм син. Кайдыр анда җылы якларга барып, бик җылы якларга барып, Анда ишек шакыйлар ачып җибәрәләр. тор үзем ашам дип. Әзерләргә өйрәнеп кайткансың, ләкин шулай да кызган безнең ашказаннарын. Юк, беләсеңме, ул әйе. Аның бөтенесен дә кулланырга дигән сүз түгел бу. Нәрсәгә бу салатка мәллә? Бу салатка түгел, син нәрсә? Дуракланма. Егетләр, әйдә, сөйләшик әле юмор турында, син театрыгыз турында рәвешләр. 7 ел менә 7 ел авыр булдымы, юкмы? Гомумән танылу авырмы, кайчан килә ул менә? Ничә ел элек инде чынлап хәзер тамашачысыга йөри башлады, ныклап. Булат дөрес. Менә теге раскрутка дигәне бергә озак вакыт китәме? Әле дә дөресен әйткәндә, миңа калса, раскрутка стадиясы барадыр. Ни өчен дигәндә, кеше бит инде команда теге ел сайын бергә камилләшергә тиеш. Шулай бит? Кеше камилләшергә тиеш. Әйе. Артист кеше гомумән гел үзенең раскруткасы өстендә эшләргә тиеш, дип уйлыйм. Yok, min indi Şöyle dürüst etmeye tamamlaşı vereyim. kilüden tem zalga, tuluğundan, kilməvindən bilgiler bitmir. Төрле җирләр бар, төрле җирләр бар. Иң яхшы кабул иткән сезнең җир кайда? Иң яхшы Алла, менә мин Биреннән кайтмыйсыз буга инде. Пермь өлкәсе, Башкортстан якларында әлегә безнең өчен иң яхшы тамашачы менә шул якларда Ул нәрсә белән аңлатыла, анда булу. Белмим, анда гадилек, алар синең әйткәнеңнең бөтен фикерне аңлый. Безнең менә театрда шундый бер нәрсә бар. Безнең юморны аңлап бетерер өчен бераз гына баш эшләтергә кирәк кайбер урыннарда. Интеллектуаль юмор. Әйе, без теге шәйнәп каптыра торган юмор түгел бездә. Үзең уйлап бетереп барып җитеп. Ләкин ул мизгелендә килергә, мизгелендә килә. Озак бармый инде ул, әлбәттә. Тиз эшләргә. Бүген сөйләдең дә иртәгә Килеп тига. Ишәп керәсең кичә бер эшләргә булган. Кичә барып җавап, әле генә барып җитте. Не, шулай тамашачы бар ул. Барбы? Тамашачы бар. Уйнап, мәсәлән, уйнап чыгасың икән сәхнәдә инде. Ул син кирип киткәннән соң 1-2 уңга кадәр санаганнан соң көлеп тә елмаеп җибәргән мөмкин. Күз алдына китерегез дуслар, мин теге бер реприз нәрсә, картина шундый. Рәвешләр уйнадылар, кирпикләр нәрсә санап торар. 2 3 4. Ха, баштан. Ул кирә башлар. Ура, концерт башланды дип кушага башлады. Концертка. Менә Башкортстанда ул яктан, җиңелрәк, җайлырак. Алар теге мизгелендә үк безне аңлап, мизгелендә әйтеп, Татарстанда да теге юк дип әйтмим, начар дип әйтмим, ләкин бар кайбер урыннар, анда бераз гына озаграк барып җитә. Анда теге бераз гына Но барып җитә. шәйнәп каптырырга кирәк кайбер урыннарда. Юмор иде бу шаяру иде. Монда елара түгел, монда көләргә кирәк. Көләргә. Безнең менә әлегә ничек дип әйтим, безнең структура, безнең эшләү алымы менә шушы ни белән без интеллектуаль юмор юнәлешендә эшләү бит алга таба дәвам итәбез. Елдан ел камилләшәбез. Билдән түбән әйбер юк бездә, Аллага шөкер.
Бәлкім тегел Элек кайчан бар имени ул. элек булгандыр Тартым бар иде. Ну, Ие. истериклеккә бар инде. Ие, ансын ул исереклектән гомер-гомергә аны котылып булмыйнан ул була да инде, ул Булачак инде. булачакта инде. Ләкин без аның картыгы зур итеп күрсәтмибез. Бар эпизодик роль буларак кына. Бәлкім теге менә элек безнең концертларда, безнең чыгышларда күреп, нидер бер билдән түбәнлекнең шаткаларын сизүчеләр, булар хәзердә Хәзер аны шундыйдыр. тапмаячак. Хәзердә шундыйдыр инде булар дип уйласалар, зур ялгыш, бик зур ялгышалар. Без хәзер андый түгел, без үзгәрдек, без хәзер камилләштек, без хәзер матур, төгәл, интеллектуаль, әдәпле юмор өстендә эшлибез. Бер кыскасын беренче күрсәтеп булмый, бер изгенгә бер. Юк, Мәсәлән теге. Аның өчен беләсезме, аның өчен образга кергә кирәк, аның өчен киемгә. Аның өчен булат. 17 апрель көнне Ва. филармония концертлар залына. Да. Рәвешләр юмор театрында әкият була Ягы Әбри Хабриев һәм Рәвешләр юмор театрының әкият буламага спектакленә килергә кирәк. Спектакль. Тамаша. Бер спектакль дигәннән түбән якларына барып кайттык. Төмәндә авылларда йөрдек, авылларда куйдык. Авыл тамашачысы уйлый икән. Юмор театры дип язылган бит инде бездә. Рәвешләр юмор театры дип уйлаган. Театр микән булар? Нинди театр, нинди спектакль куялар икән булар дип уйлыйлар. Андан соң анда концертларны оештыручы Фәрит абый аңлатып, нитеп, беренче килүләргә бит теге тулы заллар белән каршы алдылар. Аллаһка шөкер, бик зур рәхмәт төмән тамашачысына. Анда да менә дигән тамашачы, менә дигән Себер татарлары әле шуңа өстәп. Әйбит. Алар безнең татар телен бик аңлап та бетермиләр кайбер сүзләрне. Шуңа карамастан безне бик җылы кабул иттеләр һәм гомумән менә мондый жанрда без эшләгән жанрда концертларның ул якларда булганы юк. Һәм ни күренгәне юк. Шуңа күрә менә дигән булды. Һәм Башкортстанда да шулай ук. Башкортстанда да бик шәп кабул итәләр. Анда искерсез, гади менә дигән Аңлашылды. юмор сөйчән тамашачы. Тамашачылар менә дигән. Дуслар, керәшебез кыза башлаячак, чөнки без инде плитәгә куйдык спонсорыбызның табаларын. Спонсорыбыз дигәннән сез менә күркәйтен алдыгыз бит, әле сиңа кагылмадым да, монда инде тапалап та өлгердек. Ошол безнең тапшырыбызның спонсоры Яшел Үзән районы Большие Ключи авылында урнашкан Залесный агро фирмасы Индюжина маркалы күркә итеннән. Сыйфатлы диетик хәләл күркә ите һәм күркә итеннән ярым эшләнмәләр ниһаять Татарстанда җитештерелә. Ибраһимов урамы 20-нчы йорт, телефоннары 562 24 22. Индюжина агро фирмасына зур рәхмәт. Я җегетләр, процесс, сезнең монда аш процессы бара. Сез аны сөйләп тормагыз. Сез миңа сөйләгез әле юмор процессы менә. Юмор ничек туа, авырмы аны тудырырга. Сез Җиңел түгел. Җиңел түгел белән менә сездән әйтик, менә юктан кирәк хәзер берәр номер әзерләргә. Яңа сезон, яңа берәр номер. Нидән башлана ул? Башта уйлыйбыз фикерләр. Нинди ситуацияләр турган мөмкин һәм кайсы җирдә? Автобусдамы ул, урамдамы ул, башка берәр җирдәме ул? Иң мөһим башта уйлана ситуация һәм урында. Шуннан соң Конфликт берәр. Конфликт, персонажлар уйлап табыла. Персонажлар арасында әйткәнеңчә конфликт, аралашу, диалог һәм башкасы. Менә шул әкренләп тулыландыра бөтенесе языла минем мунчада. Аларга түгел, имир шуларга кирәк бит инде. Әбри мунчасы, Илһам чишмәсе. Рәвешләр базасы. Рәвешләр базасы. Рәвешләр базасы. Инде 10 елдан бери шулай көйләнгән. Мүлмәдә. Мүлмәдә. Һәм инде әлбәттә Ничә сәгать мунча кирип языла, туктале. бик узак булат, беләсеңме? Бик узак мунча кирип язда. Кимисме 2 тәүлек чыкмыша. Чыгасың мунчадан, юк, әле менә хан номер туып җитмәде. Я сен дип уйлама, мунчаның ичендә генә бөтенләй бер эшләмим, мунчаның тышкы ягында. Мунчаның ялды бар зур, специаль шаеп салган, диваннар, ниләр, урындыклар. Ә миндә бер нәзерләр аннан сойлара кирәк. Халыкны нәрсәдән әзрәк күлдереп булыр микән? Кайсы темага кереп микән? Тегесе нәрсә? Улай берләр уйлап инде. Һәрберебез килгән вакытта үзенең фикерен туплап килә. Менә миндә шундый фикер бар. Әйтегез, бәлки менә монда бераз сокмаштырып булыр дип. Инде китә талаш, китә сугыш. Yok, bayttıra gerek yok. İyi buluş. Senin iyiyinde bit bu. Benim pişmağında. Seni kup çıkararlar mı elde? Var öyle. Benim kayvaqlı olmadığında 40 milyar anda. Aha. Şunda eybet tiyatr bizim. Şundan git ya. Ondan sonra yok, yarar nomer tuğdu. Nomer. Siz onu haber kimle küsetip qarıysınız mı? Təkiciklər başta yok. Başta biz onu Səfəyə çıxarmış idi. Səfəyə çıxarğan işi başta özümüz oynayıb qarıyız. Үзебез уйнап карыйбыз. Үзебез көлеп карыйсыз. Үзебез көлеп карыйбыз, кызык була. Андан соң чакырабыз, җыябыз хатыннарны. Чөнки хатыннар безнең иң зур критиклар, тәнкыйтьчеләр. Әйбет, алар лакмус
битләре. Гоммалыгында нәрсә шамай алар бөтенесен дә әйтеп бирәләр. Шунда ук. Ничәп син? Исендергәнсең. Мин сүндерәмме башка? Әйтте бит әфрижиңә бүген дип. Аннан соң иң беренче концертыбызны без үзебезнең шулай традициябыз буенча минем туган авылда, Биектау районы Мульма авылында куябыз. Һәм ел сайын безне тулы заллар белән каршы алалар. Шуңа авылдашларыма зур рәхмәт. Безнең Авылдашларга бушкадыр бит ул. бушка түгел. Чейлек ипек тызып. Бу завалда бушка концерт куеп буламын. Бүлмәләре сиринде. Бүлмәдә концерт куела. Бүлмәдә концерт куела. Аннан соң әле концертның күпмедер кирәкмәгән өлешләре бөтенесе кайсыдыр киселә, кайсыдыр үзгәртелә беренче концерттан соң. Әйе, кемгә сөйлим бит? Булат сиңа сөйлим. Тамашачыларга сөйлим. Тамашачыларга сөйлим. Аннан соң бүлгән. Һәм инде бер 5-6 концертны укмаштырып куеп чыккандан соң концерт бөтенләй икенче төрле сулыш алып, икенче төрле сулый башлый, икенче төрле караш башлана. Үз формасына килә инде. Килә башлый. Концерт иң матур өлешенә килеп җитә, иң матур мизгеленә килеп җитә. Ул да булса сезон ахырында. Идеаль концерт сезон ахырында. Кимгә Идеаль концертны куясың да Казанда. Әтисең ул бәхет. Иң соңгы концерт. Идеаль. 17 апрельдә Казан тамашачысына тәтәйчә. Димәк, миңа да Әлбәттә. Безгә Я шундый син сезнең концертыгызны менә миңа оятмы, юкмы белмим инде, бәлкем ояттыр да. Бәлкем сезгә дә ояттыр әле. Сезгә дә ояттыр әле. Миңа да сезнең өчен оят. Минем сезнең концертта булмавым. Бер тапкыр да килә. Юк. Бу кимчелекне. Юк, мин номерларыгызны аерым номерлар күргән бар. Ничек син безнең белән бит Полянда яңа ел алдыннан нидә булды? У бит бары тулы концерт түгел иде. Менә хат тулы концертыгызны карыйсың килә. Алла бәсәкил. Безнең үзебезнең шулай башка юмор осталарыннан аермалы буларак безнең фишкабыз бар. Ул да булса без ел сайын бер номер әзерлибез тамашачы белән. Игра со зрителями. Әле моңарчы бер юмористның да алайтып иткәне юк, эшләгәне юк. Без нәкъ менә Уральский пельмени командасындагы шикелле залдан тартып чыгарабыз кешеләр. Сайланган кешеләр түгел, алдан уйланган кешеләр түгел. Ну, әлбәттә, ничек аларны мәсәлән Башкортстанга җиртәсең? Ул уйланган кешеләрне алды. Тартып чыгарабыз, аларга аңлатабыз һәм үзебезнең номерыбыз кысаларына шулай катнаштырабыз. Бик тә күңелле ел сайын төрле уйлаптарга тырышабыз, кызыграк иттереп номерларны. Интерактив дип аталган. Интерактивы бар шундый. Импровизация, интерактив. Халык чыга залдан, һәм әлбәттә алар белән бергәләшеп уйныйбыз, көләбез. Әлегә моңарчы бер кеше дә алай эшләмәде. Бар тик генә. Сез революционерлар бу өлкәдә. Без бу өлкәдә гомумән быеллар безгә нәрсә диделәр? Җегетләр, сезнең быел подачагыз үзгәргән диделәр. Теге тәкъдим итү ысулы күпкә камилләшкәнсез, каравыра һәм концертыгыз на одном дыхании бара диделәр. Бер сулыш белән. Менә артыгы сөйләмә, яме. Ал исә миңа кызык булмаска мөмкин. Җегетләр, башка юмор театрларында сез искә алдыгыз, башкалар белән сезнең мөнәсәбәтләрне чикмәйм, конкрет исемнәр. Аллага шөкер. Менә шәхсән безне ел сайын менә мине үземне Гамил абый Мунчаташыннан Гамил абый ел сайын концертка чакырып тора. Мунчаташы егетләр дә чакырып торалар. Без алар белән һәрвакыт җылы мөнәсәбәттә аралашып яшибез. Былтыр Казанда карый алмадым. Быел да карый алмадым Казанда, чөнки үз гастрольдә. Былтыр Юдинага барып карадым. Концертларын бик ушады. Мунчаташы безнең өчен гомергә бала чактан эталон. Кайвакытта безне чагыштыралар. Менә ул сез бит конкурентлар тегесе мысы дибез. Юк. Мунчаташына конкурент буларлык юмор театры юк әле бездә. Алар берәү генә шуңа күрә. Ымтылырга кирәк бит барыбер. Аларның барыбер үзенеке инде. Аларның үзләренең бары. Мунчаташы бер-берсен кабатламыйсы бит инде. Классик жанры дип әйтик без аны, Мунчаташы. Без үзенчәлекле. Безнең стилистика үзгәрәк, тәкъдим итү ысулы үзгәрәк. Гомумән алганда без бер-беребездән аерылып торабыз. Менә шул. Булай дустана мөнәсәбәттә кредит юмор театры егетләре белән, Ризат белән, Илдар белән һәр вакытта шалтыратышып аралашып торабыз. Душманлашкан иткән юк. Тит Аллага шөкер. Безнең әле тагын менә җырчылар битне шактый күп. Юмор аның хәтле күп түгел. Юмор аның хәтле күп. Урын бармы әле юмор чыкса, тагын әле менә сәхнәдә дип әйтик. Әлбәттә урын бар. Менә кемдер эшлимсең ул өлкәдә безнең белмим, менә инде аерым аны өйрәтәләрме ул эшкә юк. Юморга өйрәтеп булмый. Әгәр дә кешенең үзендә булмаса, әгәр дә кешенең канында ул булмаса, юморга бер кеше дә сине өйрәтә алмый булат. Ул нәкъ менә теге кулагыңны аю таптаган кешене җырларга өйрәтеп булмый бит. Я бар, я юк дисең. Я бар, я юк. Булакай вакыт табигатьтән килгән менә Рифатта бар менә, аннан Зариповта.
анда мына қанға сіңген аның юмор. Аның бүтін жаны тәне білән юмор. Аны ташып тұра, ашқынып тұра, бейт. Рифат білән шылай һәр вақыттара жылым. Әсәбәтте аралашып, сөйешіп тұрабыз. Фирдүстә ташып тұра. Бүтін жиріннен, құлағынан шыған ажы Фирдүстен. Минималистик. Біздер де ташып тұра енді шылай бір сәк. Yaxşı. Дұрағы өзім мақтарды. Taşıttılar. Неше күркәйті? Күркәйті тәмле қылман. Бәзімі күркәйті ең файдалы итлерінің бірісі, ең диетик итлерінің бірісі. Хәтта ябағырға тіләушілерге күркәйтін тәқдим ете алам. Чүнки нәқ мына өзінің составы бойынша, өзінің структурасы бойынша мына деген ябақтыра тұрған сәләтке һәм файдалы сәләтлерге ие күркәйт. Әлі шуңға сәп үстәп, әлі ол Индюжина маркасынан мысал. Тағылай өтірек болар. Индюжина маркасынан күркәйті. Мына қазір біз күркәйттен қыздырабыз, бұрышларға. Кукмара табасында. Кукмара табасында күркәйттен қыздырабыз, тұзларға. Сен неге барысын салып бітірмейсің, айырым-айырым? Не шуны әуелеп? Жоқ, ана қызыл корышкы білән нетірге керек. Әрбісін айырым қыздырасың ешілай? Жылтышылық білән. Ұшылмасын болады. Достар, біз енді аңларбыз мұнда нәрсе келіп шығасын, нәрсе қызасын, нәрсе қызмай шағын біздің айдарының нәрсе шесі қалды. Қазір бұл суған білән гүмбәні. Әзірек қыздырып, камендер алып есаларса, шушы күркәйтін үстіне сеуіп, анығынды ананастар білән фольгаға түріп, тағасы қала біздің мишке. Каменде біз жайлап отынды ме салапқа? Бірінің бұл уақытта башланды дейді мұнда күркәйтін қыздыру процесі. Достар, нәрсе келіп шығасын көріп біз бірнеше минуттан, қазірге тәмлі күрәшті реклама. Достар, сіз реклама қараған арада біздің іштер біраз мұны алға кетті, һәм біздің бекіп алға кетіп, хәтті біраз бармақ та ит жетмеу себеплі аз болып, бармақ та турап жібердік. Навайне, как навайне дейлер. Сен мақтарат ешем, олардың пышақлары шоқа қадар өткен екен дейді. Ете мақтамайсың өткен пышақларына, Пышақларыңыздың спонсоры кім? Тоже мақтаймыз, әйді. Шақыртып өткен нәтер еді. Біздің болады. Біздің біз әзір, біз аны бұрышладық, тұзладық. Қазір енді біз алдық дөу таба. Мишке қоятырған шай бетінден. Әменді итіні біз жайлап қына шошында міне фалига үстіне әйбәтіліп жейебіз. Әменді шының үстіне біз тағында тәм кіріп кетсін үшін біргелешіп, өзіміздің қыздырған гүмбе білән суғанымызны üstüne jeyip salıp desek de bunu. Ya limon da salam degənim biz. Polat abi, söndürdün buğaymayın bana. Yok, aybət, bu nə bit, pişə. Pişə mi? Pişə. Var. Ede pişkən arada konsertlər turnusu. Senin birer zorraq savuttan yok mu Polat abi? Pişətə biz ana. Mənə şu zor savutda bütün üsün birgə oqmaşdırıb tuşit etik hələ. Kukmaranıqı. Kukmaranıqı, əlbəttə, barı deyik kukmaranıqı. Bulalmay. Yarayım nə bu? Eybət, buna degen qazan. Boşatırsın da barısında, bitirsin bu qatıb pişirəbiz indi. Bu üzünə görə ragu kıbıraq. Ragu kıbıraq, aytayım, mənə... Kıbıqıraq. Etin ragu tuğul. Mənə üzündə aşab bula. Ayırım. Birer garnir bilən də aşab bula. Yaramlam bu. Yaxşı, Türkə salıb boşatırsın yan barısında. Qaralı sen, kollegamla. Neşək bunda pişirgəni. Gastrolda vaxtda kim pişirər sizgə? Siz əzirliğin aşısın olur. Gastrolda vaxtda bıyıl, bildirməmi söyləyib bitireyim, bıyıl. Aqırma. Nihayət oylab qarasaq, şulay betində gastrolda biz özümüz əzirliyi başladıq. Көп райда башқұрстан яқларында енді жүрген туры шай бетім. Мультиваркалы бері баштадық. Жоқ, мультиварка түгел, біз бетімді урнашабыз енді гостиница ату, көбірек енді квартирға урнаша тырышабыз концерттар зон вақытта, шында қайтып ектіміз дегенде. Шында біз өзіміз әзірлейміз. Біздің Парадиске яңға еш қызығыз бар. Дүркігітке бір қыз ертесіз ме? Эльмир Хамидуллина исімді матур жаршы қызыбыз. Ол біздің шошы әйбірлерінің башланғышында ол тұра, қалғандарын соңған тұрау, ит тұрау, қалғанын барысында біз әзірлерге бұлышыра тырышабыз. Так, ансın sündürəbiz mi? Üstəgісini sündürəbiz iyi. Bana sınaqa əzgine. Bir qızға yüklədiniz mi bütün işini? Әйтәм бейт, бұлышабыз өзімізді. Әбірри, біздің енді яратқан үшін суған, тұры бармақларын кесе. Мен бәрәңгер, шем, Раушан біздің ит. Бұйынша білгеш. Бұйынша білгеш. Қай вақыт бек аш болсақ, бүтін өз бірге пішіре башыбыз.
Теге әйтәләр бит, бер кухняда ике хатын кыз яши алмый, дуслаша алмый дип. Ике тәкә башы бер казанга сыймый дигән. Менә шуның кебек. Ләкин ир атлар җыелышканда алай түгел. Алай түгел, бер дә килешеп бит алмыйм бу әйтем белән. Без төрле нәрсә безнең бүленгән. Кемдер нәрсәдер туры, кемдер нәрсәдер кыздыра, кемдер монысын эшли, кемдер тегесен эшли дигәндәй. Без Сәхнәдә дә шулай бүленгән иде, без дөрес әйткәндә. Үзебезнең чыгышыбыз алдыннан һәрбер кешенең үзенең задачасы бар. Ул шул бирелгән задачасын үти. Сиңа нәрсә кыздыра кирәк буламы? Безгә Кыздырасы юкмы бөтен? кыздырасы юкмы инде була? Карале, сәхнә дигәннән яхшы монсы да аңлашылды. Ашау эше белән сезнең проблема юк. Ну, әбринең бер кайчанда юк инде проблема. беләләр булай бит. Беләләр Ул сез. ашау булмаганда бармаган килә кисә башарга мөмкин. Әй, Без күрдегез шулай. сабырсызланып. Сабырсызланып. Карагыз, сәхнәдә менә кызыклы хәлләр булганы бармы? Серләрдер инде бу турыда. Берәр нәрсә соңгы вакытта гына сезнең юморны аңламыйча нәрсәдер. Сезне дөрес аңламыйча. Гуман адекват булмаган. Бар. Бер хәл булды. Татарстанның кайсы авылында икәнен Әйтмибез. әйтмибез. Үзләре беләләрдер. Бар безнең инде әйткәнебезчә, юк, сәхнәгә халыкны чыгарып эшли торган юмор шундый интерактив чыгышыбыз. Шул вакытта инде чыкты безгә дәү генә гәүдәле бер җигет дисәк тә була, мужик дисәк тә була. Ну инде ул әзрәк теге Шимбай ялкыны туры килде микән инде әз генә бәйрәм итеп алганында. Кызмаша инде дөресен әйткәндә, халык дөресен аңласын. Һәм безнең әбринек шунда бар, шундый роле, ул безнең шундый крутой, бик мактанчык урам малай уйный. Шуңа андый җиккә бер китеп сылыйсы килә инде менә. Бу чыга һәм инде ялгыш кына рәвештә теге абый ана шундый теге бик матур. Анда әйтә торган бер-ике матур сүз бар. Бер-ике матур сүзе бар. Аса инде хәзер әйтергә ярамас. Бик ярар, без аны күрербез. Ул аны әйтте, теге абыйның ничек мин әзрәк Налай тотып калдым. Аны тотып табылмый. Аны бөтен театрдан тора кирәк, шундый дәү гәүдәле. Монда әйтәм ич, урам сугышы ветераны белән күпмедер теге авылның абзыйның сугышы булырга тиеш. Ләкин абзый да үзенең кулын алды, без дә үзебезнең кулын алдык. Әбри кирип качты. Мине тотып тия. Шундый хәлләр булганы бар. Шундый хәлләр. Ай, әле сез теге мәсәле пычак өстеннән генә йөрисез икән. Тә. Ошты килә башлады җегетләр. Хәзер була. Һәм инде без шушы әзерләнгән күркәйтебезне шушы фольгага матур итеп төрәгә баша булышмыйга булат. Аларга тапшырдык. Бөтен әйберләрне салдык дигән өметтә. Син адресыңны әйтә, син булай кирип маташканың бармы гомумән? Мин хатын янында гына, тормыш иптәше янында әзгәрә теге ниткәнем бар, ләкин мин күбрәк гадирәк ризыклар әзерләйм. Гади ризыкны ул да булса бәрәңге, әрши белән дә, һәм инде әлбәттә тәбә, күкәй тәбәсе. Күрәк табаганнар. Ярар, зыян. Сезнең мәктәпне көрәш тапшыру, бай тапшыру шуңа. Бай. Әлбәттә, менә шулай төрәбез без аны. Һәм инде моның калганын бәлки итеп торабыз. Җитәсендә булай. Менә шулай итеп алабыз. Һәм без аны Асханасы. Ой, запеканка була инде бу. Запеканка. Тузладың син аны, ме? Тузладым. Бай бик матур күренә менә кара. Мин менә хәзер Ялкылдап тора. Мин гөмбә түрәтәм. Я, бисмилlah әйтеп. Әйе. Узатабыз. Исмәтән белән гөмбә. Бәшкә. Айдар Галиәскәровның күркәсе. Гадәттә Айдар пешергән әйберне ашаганнан соң икенче көнне эш бура. Не надо, алай диме, барысы да. Әйбәт булачак. 5 көннән дигән. Син пычак тотма. Куркыта. Я, мин пычакны бит инде сиңа караганда аккурат тота. Мин кергәч тә тикшереп карадым, үткен микән пычаклары ди. Шуңа, Мин хисләнеп, минем күптән ризык әзерләгәнем юк, күптән пешергәнем юк үземнең. Яратасың үзең. Менә минем үземнең Алла бирсә киләчәктә, инде бер өлкән яшьләргә җиткәч, бер 50-60 яшьләргә җиткәч, махсус кухняда үземнең шушындый бер шоумны эшлисе килә. Кулинар. Булат сизәсеңдер инде. Булат сизәсеңдер. Теге конкуренция булмакчы була дисеңме? Бу сине эштән чыгарып, синең урынга Булсын, күбрәк булсын. Халык ашарга ярата безнең татар халкы. Андый тапшырулар күбрәк булган сайын кызыграк була. Нишләп туз җитми алай? Туз җитми, туз соусына туз җитми. Син монда соус ясадың. Соус белән, гөмбә белән бергә бу соусы шунда. Һәм шушыны һәм монда салабыз да. Бөтенесен бергә булгатып төнәтәбез.
Biz hozir tunatilgan gumbabimizni mana shunday ta'mli qarag'isiz aning. Bu yama retsept ne bileydir berişlegenlerini ko'rgan yo'q. Ismatan bilan gumbani. Ismatan bilan Shunda esinde qaldır ya. Hozir og'izimizni shunda to'lasin bütün sovusları nilari bilan ham bu tomoni bo'ladi abi olib qo'y. Shunda olib qo'y. Hozir mana shularning bitinisin yuqori temperaturada aybatlab bulg'atabizda bir 20 minut tirasi tunatamiz. Apetitli bo'ldi. Bu bek yaxshi bo'ldi bu. Mushni bo'ldi bu. Sen saatni qarab qo'ydingmi? Qarab qo'ydim. Обязательно. Albatta qarab qo'ydim. Yarar, tag'in bir so'rov tug'an edi menda mana. Bu Aydar turna. Aydar sen o'zing turna qisqachagina. Men bilaman sen ikki jigitning obisi, ya'ni siz bir tug'an. Sirli aytib qo'ydim. Ikki jigitning obisi deb. Ko'pdan tug'ilgina uylangan yigit yarar. Ko'pdan tugul desang durust bo'lmas endi, yaxshi bo'lib qolarmiz. Yildan o'tib ketdingmi bular? Yildan var. Men so'ngroq qolib uylandim. Masalan, so'ngroq deb aytmayman. Tajribasi Abriga qaraganda shog'ishtirmasha biz ikkimiz 1 yilda bo'lsak da Abri menga Bizning qaraganda tug'an kunlar orasi 4 kun. o'ylaganda. Bizning 4 kun tug'an kun arasi. mana Men 9-iyulda, u 84-yilning 12-iyulida. 13-iyulda. 13-iyul qafayt. Men seni yil sayin yashatam. Вот. Shunga qaramasdan u mendan 9 yil, yo'q, 9 yilga qolishdi. 8 yilga qolishdi. Ha, 8 ay. 8 yilga qolishdi. Ya nechiksin? Нормально, tuzarlik, нормально, aybat. Bu hali gizimda yilma-yil bor, optimizmga ketmagan. Turmush hali bosqonga o'xshamagan. Shunsiz bo'lmaydi. Turmush tashkilotlangandir endi, shunga ko'ra. Shulaydir. Ya abilar, inikashlar, siz bittingizdan chiqdingiz. Men o'zim Tatariston Respublikasi Baltash degan rayonning balakagina bir Burnoq degan bek motorunda o'lindiqi. Shundan chiqdim. Mori yanında endi bu. Bir yoqda Mori, o'sha endi durust aytganda bir yoqda Mori, bir yoqda Kirov. Yangi o'rta maktabini tamomladim. Ondan so'ng isab ani bu şekilde o'qituvchi bo'lar edi, lekin ko'pmidir turli sabablar orqasida seni shekilli zo'r o'qituvchi bo'lmadi. Bular bilasin kelsa Aydar Orsha pedagogika kulliyatına o'qirga kirga tegishli kishi bo'lgan. Siz anda uchrashishga tegish bo'lgan. Ayye. Lekin belgili bir sabablar orqasida Alloh taolo bizdan biraz so'ngroq yaratgan. ayye. Bular qapqash kerak. Menga tunatirga. Ya, bar qapqashim. Sen salatga kirisham abi. Sen salatga kirinap. Shulay trebinda o'qituvchi bo'la olmagandan so'ng bo'latingizmi sen meni? Ayye, bulamadim o'qituvchi. Allohga shukr. Teatr uchrashishini tugalladim. Tak. Hamida Baltash rayonida Ruscha deb aytganda, Tatarcha deb aytganda, xalq teatri rejissyori bo'lib ishladim. Armiya saflarini barib qaytara turib keldi. Anim o'qituvchi, atim g'odiy traktorist. Ikkini kashim bor. Sindurus xabar eshitganlar Renat G'aliyaskar ham Damir G'aliyaskar. Ularda endi nima deb aytira kerak? Kichkina kashim bu kunda Agrar universitetida o'qiy. 5-yilin bilim ola. Ikki tapqir Tatar kvn bo'yicha, ikki tapqir Tatariston chempioni qolgan. Yigitlar bo'lsa Qozon Style komandasining prezidenti. O'rtacha kashim Renat ko'pgina jurlar avtori bu kunda nima deb aytganda yollar salishi. Yollar salishi bo'lib o'sha Kaz Dorstroy deb aytamiz endi. Qozon yo'llari. Salamat. Qozon yo'llarına yirganda Renat G'aliyaskarovga rahmat aytib o'qiyman. Jurlab beryorsiz. Jurlab berasiz. Ismoilga qo'yib olmaysan. Mana Abri bilan endi jurlab ko'rsatsin. Tak. Bo'ldi shu. Tag'in narsa bilasa kelaydi. Ko'kina Qozon shahrida yashab, shu teatr bilan teatrga kirib yo'q, sizni bitinde birlashuvda baribir o bir qiziq bo'ldi, tugilmasin. Bu kastingda. Bu kastingda bo'ldi. Anda kastingda Abri o'tirdi. Men juri edi. U vaqtda Abri juri yig'izlashib qo'yganlar, kimlar qo'yganlardir jurigini ayttirib. Abri bizning juri yig'izasida men keldim Yulduzlar fabrikasına kastingga. Anglamayman sen, kimlar qo'yganlarini dedi. Seni saylab olganmizdir bit hali. Kim qo'ygandir endi ani juri etibdi. Voy, jonim. degan. Abri saylab olgan. Men aligini bildim. Rahmat. Abri yo'llar. Televizor qarshısida o'tirish Abriga rahmat aytdim hozir. Rahmat. Bu topshiriqni qarab o'tirish Abriga. Hali Abri bo'lmasa, hali Abri bo'lmagan bo'lsa, umrda ham tamli kurashga kelmagan bo'lar edi. Yo'q, Abri deganda mana Abri. Ha. So'nggi vaqtda boshqa ravishlar bo'ldi. Hozir qaysi ishlar ko'rib turamiz. Abri Xabriyev ham ravishlar. Usamiz bit. Ishib tursin usas. Ko'tarmadilarmi sen? Ko'tarmadilarmi? Xalq bitmaydi qaragan.
Şulay mı ne? Seni bir kontaktı da sarın kubire gibi. 30, onda 40. Dosta. 29 bin patpiş. Mene, gördün mü sonra bara? Alar gale koya. Şuna göre abrif kamera uçlar. Ya sizin programma, bıyılgı programma bilgili болғанша әкият буламыгы? Исем каян табыла менә исем. İsimni şulay uzak oyluyuz. İsim- Eller indi variantlar eğitip bitireler. Нәрседән чыгып соң ул менә исем? Нидер Başta, монтага биләнеп. yok. Başta programmana tulusunca tüzüle. Номерлар инде. İyi, номерларының Алар жыйылмасы. бер-берсенә бәйле булмый. Кайбір очракта номерлар безнең бәйле бер-берсенә, мәсәлән, бер номер күрсәттек, аннан соң китте икенче номер, бер-ике номердан соң әлеге номерның дәвамы тагын барлыкка килергә мөмкин. Менә теге Ай. фильмдагы сюжетлар бар, сюжет алышынып тора бит, бер җирдә аталар үтерәләр, Кандыр икенче җирдә. килеп чыга тагын. Тагын бер нәрсә, нәкъ менә шулай булырга мөмкин. Башта программаны тулысынча төзибез. Аннан соң номерлар җыелмасыннан чыгып, нинди исем биреп була бу программага дип уйлыйбыз. Быелгысында да Әкият буламыгы, нера исем әкият буламыгы. Нәрсәгә шулай әкият буламыгы дип атара тырыштык инде. Гадирәк булсын дигән фикер булды инде беренче. Аннан соң ни? Тормышың, бүтән теге шатлыкларын, кайгыларын, килделе, киттеле якларын, кызыкларын, көлә торган якларын шушы буламыкка булгатып, тамашачыларыбызга каптыра дигән фикергә килдек. Тәне буламык тиз киреп китә бит. Аны яшәнисе дә юк. Шуңа әкият буламыгы дип атадык. Аннан соң yani сенің дә, минем дә, бүтән тамашачыларыбызның да, телевизор караучыларыбыздың да тормышыннан да бит безнең иштәтеге зур бер әкиятка охшаган. Белмисең кайчан нәрсә буласың. Кайчан нәрсә булачак икән белмисең. Алга таба барасың, алга таба барган саен иштәтеге кайбыrakта яктырак шикелле була, кайбыrakта куркынычрак шикелле була. Әкияти тормышта яшибез. Әкияти тормышта яшәсәк тә, әкияти белән кигән пенсиялар, әкияти белән кигән зарплаталар. Шуңа күрә бөтенсен яктыртыра тырышып, әкият буламыгы дигән исем ошарга дигән фикергә килдек. Һәм әкияти киләчәк көтә дибезне. Менә, Барыбызны. Алла саллаллаһу Буламык дигәннән әбри каяндыр таба алганда бәрәңге тия торган. Сәлибәтләре Тукмак. Игүш. Тукмак белән тия да башлаган. Әстерхан җикләгән тиям, вак булган саен ул тәмрәк була. Синең эшең бетте түгелсең Безне җайлап кына бетеп бара, biz инде шушы Катлы, катлы, этажлы салатыбызга менә кара җимешне тураклап, кара җимешне салдык һәм инде һәрберсе арасында бу безнең арасында инде безнең сметан белән заправ итеп барабыз. Хәзер безнең калын бара, сылап барабыз. Кала безнең калын бара Әстерхан чикләүгә үстенә. Сезнең рәвешләрдә рольләр бүленешенчек, рольләр бүленеше. Рольләр бүленеше. Кемнең яхшы нәрсә килеп чыга? Фәрит инде баянист. Фәрит Баянда гына. Фәритнең ботаника әйбәт чыга. Ул баянсыз чыгамы гомумән бер тапкыр? Чыга. Быелгы сезоныбызда бик күңелле образда чыгал безнең. Булаймы? Быел без аңа бала тапкырбыз. Раушан сезнең инде гел хатын-кыз образларын уйный буга инде. Хатын-кыз һәм бераз гына традиция, теге не традицион булмаган, яки традицион булмаган, карашлы ир затларын якиләр уйный. Әйбәт чыга уларның. Быел образлар күп, әллә ничә образга кереп бетәбез. Быел әкият та күрсәтәбез, быел пародияләрне. инде. Пацан. Пацан. Бундит. Ул да бар бераз гына кичкенә генә. Абрас сархуш. Пацанны да уйныйм, менә мондыйны да уйныйм мин быел. Менә Шулаймы? мондыйны да уйныйм, бераз гына теге хатын җилкәсе астында яшәүче кешене да уйныйм. Фәрит астында яшәүче. Фәрит бала таба быел. Менә кызыгы шул. Иң кызыгы шул. Фәрит сәхнәдә безнең бәбәй табагы. Алла бирсә. Алла бирсә, Фәрит корсаклы. Фәритнең тапкан балаларын саный башласаң, җәмәгать, Башкортстанда ничә бала тапты? Төмәндә тапты, Пермь якларында тапты, Татарстанда күп җирдә тапты. Фәрит безнең мать героин. Бар икән күрәселәр, дуслар, Героиня. әйдәгез без инде хәзер үзебезнең тапшырыбызның спонсорларына әйләнеп кайтыйк. Безнең бүгенге спонсорыбыз Яшел Үзән районы Большие Ключи авылында урнашкан Залесный агрофирмасы Индюжина маркалы күркә итен тәкъдим итә. Сыйфатлы диетик хәләл күркә ите һәм күркә итеннән ярым эшләнмәләр ниһаять Татарстанда җитештерелә. Ибраһимов урамы 20-нче йорт. Телефоннары 562 24 22. Спонсорыбызга зур рәхмәт. Аның ите күркә ите бүген менә монда әзерләнә һәм берсе мичтә пешә. Егетләр, бетте инде эш. Эш биткәндер дип уйлыйм. Төгәлләнеп. Әйдәгез, төгәлләнеп килгәнлек. Эштәгәлләнеп. Нәрсә килеп чыкканын инде бүген безнең Менә минем. белгеч ролендә мин үзем булачакмын. Салат кына калды минем. Хәзер пешкән ризыкларыбызны кабып карыйм. Дегустация үзем ясыйм. Һәм әйтәм, кайсыгызныкы отышлырак, тәмлерәк,
Tuzlurak, tuzsuzrak, ballırak, kişirek. Gerçi miniki Tuzsuz. temli bulgan. Gerçi. Gerçi Gerçi miniki seninki temli bulgan şıraqta şıraqtada. da Aydar'ını жеңүүчү итәрсең. Şöйттерик mi? Әйе. Sen kölemişsin mi? Yok. Неше атты bir minni koytarım? Ayдар миңа минем өчен Бер меңне иң кайтарайм мы? кадерле Җиңү өчен кешеләремнең бергә. берсе. Әйе, бир, кайтар. Инде калсын. Мин Айдарны яратам, мин Айдарны хөрмәт итәм, шуңа күрә җиңү аңа булсын. Ярар, карарбыз. Кимники? Ким җиңде дә, ким җиңмәде? Хәзергә тәмле көрәштә карыйк реклама. Я җигетләр ризыкларыбыз пешеп чыкты дип ышаныйк. Ышанайык. Ышаныйк. Салатларыгыз әзер. Аха. Дегустациясы без традицион рәвештә гел менә шул яктан башлыйбыз. Ничә солдан? Белмим дигән шулай, ләкин шулай кызыграк. Син салатның исемен әйтә торып башлайды. Biz endi senin bilen başında oktaki salatın tügeligini ismi bu katlı salat diye atala. Etajlı salat diye etsek de bula katlı. Çünkü bunda türlü katlılardan bunda tavuk etinden de gümbe üstünde pomidor üstünde Тәмле күренми. çernasliv. Anlasın Astrakan şıklar. Limon da saldım mı resimde birazdan? Soktum mu limon soda? Мындай салатны мин дә ясый беләм. Тәмле. Шулайдыр. Başka bir tane de var. Син минекен ашап кара. Aşağıda bir Син минекен ашап кара. Hadi bir şunda. Минеке. Bir yıl salatlarga. Минеке Синеке- рәвешләр салаты. Зимний салат кашала. Зимний түгел. Монда нәрсә генә юк. Нәрсә юк? Монда шашлык юк. Монда соя соусы юк. Монда авокадо юк. Монда имбир юк. Башка бөтен әйбер дә булырга мөмкин. Шуңа күрә ашап карарга кирәк, татып карарга кирәк. Ничек? Рәвешләр салаты ничек була? Rəvişlər деген яңа салат үләп шығарды. Рәвешләр салатыннан да башка тәмлерәк салатны син бүтән бер җирдә ашаган. Хәтта Цезарьда. Егетләр икегезнеке дә тәмле, бер сүз әйтеп булмый. Хәтта Цезарьда моңа ни? Бик Калыша тәмле, Цезарь. туклыклы. Синеке инде үзенә күрә тәм бар. Әшкелтен тәме күбрәк. Минеке дә Монда төс син бар. майонез белән булгатмашлар бит. Төс бар минекендә. Төс бар. Анакында тәм бар, минекендә төс бар. Smetanaga шундай яшкелтен тәм бер әйттәшләр. Сез бәхәс яшатырыгыз. Мен дегустация ясатырым. Нәрсә бу Бу Айдар? Bu егетләр, bu Фазернан Русча дип әйткәндә запеченный индейка. Күркә. Күркә ите. Күркә итендә монда бурыч һәм тоз, әбри исендә калды син яратасыз шундай берләр кыздырырга. Һәм монда инде әлбәттә лимон согы, ананас, гүмбә белән барысы да куйыслаган. Каптырыгыз әбригә дә кара, син төкрәкләре агып төште алайса, прямо яратасызның. Мондый Мен нәкъ менә ананас белән бергә ашарга кирәк икән. Шулайсызмы? Ананассыз булса Кемне кырык була, ярата? чөнки Кемдер инде- күркә бик майлы түгел, үзегез беләсез диетик ит, дуслар. Кемдер яратмый пешкән ананасын. Юк, бик тәмле ананас белән бергә. Мондый Пешкән. 2 минутта пешерә. Пешеп чыккан. Менә сез минекен кара. Ресторан. Агып кына бетте просто. Ресторан Бу нәрсә бу? ризыгы. Бума, бу слива соусы. Монысы рагу соусы. Монысы рагу үзе. Слива соусы матурлык өченме бер бу Һәм тәм эчендә. Маны башлаган. Маны башарга кирәк әйе. Маны башарга кирәк. Калып Була син әбри әйтте дип әллә сорашамы? Тәмле соус. Шулаймы? Слива соусы тәмле. I like to Дәтегә менә. move it. I like to move it. I like to move it. You like to move it. Чиктер менә сусылрак дип әйтим булсам, сусылрак килеп чыккан. Тәмле бит соус ул. Һәм менә теге син борыч салдың бит әле анда. Кызыл. Кызыл борыч әйе. Чили. Менә Бик тәмле тәмле. нәкъ менә ул кызыл борыч, теге чили борычы. Шушы ризыкларга билгеле бер сарымсак белән бергәлектә астринка дип әйтәләр инде русча. Син Ашылып чәкингә алырак дидең әле Айдардан? 4 көнгә. Менә сиздерә икән шул. Конечно, 4 көнгә акыллырак мин. Сиздерә икән шул 4 көн. 4 көн айырма барыбер чиктер сизелә. Шуңа дустым. Ну, монда беләсең менә чиктер икән. Менә тигезлек тә куярга була син рәвешләр арасында. Юк, Ну, белә сусыллыгы ягыннан менә. Мин сиңа нәрсә ята инде менә. Мин сиңа Шунда ята инде. нәрсә әйтим? Минеке Әлбәттә, әйбәтрәк булачак, ләкин Айдарның чемпионы. әйе. Әбри Хабриев кушуы буенча Айдар Галиәскәров бүген җиңү яулады. Молодец! Мин сине Молодец! котлыйм, брат. Мен дә Коллега. сиңа җүгә берсәлем, миндә сөйгән булыр иде. Котлыйм Без сине, бит инде коллега. синең белән, без бит синең белән Зита белән Гита шикелле. Без бит синең Индийский белән- кинода. Зита. Әйтләрдә килгән саф Сөйләшмәгез. Без бит синең белән шушы Күкмара савытында сурәтләнгән ике таба. Ике таба шикелле. Без бит синең белән шушы плитадагы ике түгәрәк кебек.
Тапшырыбызның спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ашык акционер җәмгыятеннән. Менә бу искиткеч шәп табалар сезгә истәлекле бүләкләр. Кукмара мәрмәр ислекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик өслек сезнең савыт-сабагызның тышы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль таба һәм шуеннарны Кукмара коллекциясеннән табарсыз. Менә шундый мәрмәр ислекле таба Айдар синеке. Рәхмәт. Моның белән күркә үтереп буламы? Менә нишләп кенә булмый? Моның белән тәҗи суняп була, моның белән пешереп була, моның белән кыздырып була. Әйбәт. Моның белән гомумән яңгырдан да сакланып була. Киләсе җәйгә сезонда. Ләкин ышанып калам, бу савыт-сабалар сезгә ашсу бүлмәсендә хезмәт итерләр дип. Ярыймы? Рәхмәт, бик зур булат. Бик зур рәхмәт. Спонсорыбызга рәхмәт. Сезгә җегетләр килгәнгә рәхмәт. Тамыр ризыкларыгыз өчен. Кирәк булса чакырыгыз. Алла Теләсәң инде ризык, теләсәң инде салат, теләсәң инде ичимлек, десерт әзерләп һәм пешереп ясап бирәбез. Бартык ешрак чакырып кына торыгыз. Әлбәттә, бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен. Һәм инде шушы бүләкләр ярдәмендә Алла бирсә безгә киләчәктә инде яңа рецептлар, яңадан төрле тәмле ризыклар пешерергә сүз бирәбез Булат. Абай. Хотя бы ярты елга бер 2 тапкыр чакырып тора әле. Була. Гаиләдә ярты елга 2 тапкыр таба өстәлеп турса, әйбәт кенә була бит. Була җегетләр. Әйдәгез. Күптән Ялланып алыйк та шулай. Ярты елга 2 тапкыр килик дип. Яра, ярты елга бер булсын инде яра. Собуллашык дуслар. Бу елга менә башладылар. Бик тәмле булды. Бик тәмле булды. Булат менә дигән алып баручы, менә дигән тапшыру ТМТV каналлашларга зур рәхмәт, чакырганнары өчен, Кукмара маркасына зур рәхмәт, табалары өчен, Индюжатинага зур рәхмәт, или Индюжинага зур рәхмәт, Үчеп килгәне өчен. Күркә өчен. Барыгызга зур рәхмәт. Рәхмәт дуслар, очрашырбыз ТМТV телеканалында, тәмле көрәш тапшыруында, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Пока.